Башкортостандың 4 югары уку йорты приоритет 2030 программасына инде. Был республиканы фәнни-технологик үсеш юнәлешендә лидер төбәк итеп танытырга булышлык итә, республика башлыгы Ради Хабиров. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының фән эшләре буенча проректоры Илдус Шәрәфуллин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдус Фәнисович, шулай итеп, Өфе университеты тагыла бер тапкыр приоритет 2030 программасына инде. Бу программа турында беренче сүз әйтеп аңлатып китәгез. Нимә ул һәм ни өчен мөһим? Ул программа шул үсеш программасы дип әйтәбез бит инде. Ул 3 ел элек башлангайны һәм ел һайын без шу программала ниндәйдер урындабыз бит инде. Ул безнең шул программа төзелә, үсеш программасы һәм шул программаны без менә ничек барабыз, ниндәй показательләр барлыкка килә, ниндәй показательләрне без шул үтәйбез инде эштә, шулар без баһаланып, шул ел һайын защитаһы була һәм бер елга акча бүленәсәк финанслау шул үсеш программа өчен. Нинди талаптар бар һуң? Нинди күрһәткечләрне баһалайлар? Күрһәткечләр анда күп. Ул уртаса балл, бердәм дәүләт имтихан баллы бит инде. Фәнни показательләр бик күп. Ул публикациялар күләм һәм менә иң шундай важный показатель дип әйтәбез бит инде. Ул индустриаль партнерлар менән эштең кимәле. Шул финанс кимәле инде. Улар ничек безгә инвестиция ягынан университетты поддерживать итәләр һәм ашы показатель аерымса ныграк баһалана иде. Хезмәттәшлек булырга тиеш. Әлбәттә. Бу һең эш бирүчеләргә буламы? Ул эш бирүчеләр дә әлбәттә һәм безнең шул фәнни партнерлар. Фәнни һәм опытный конструкторский эшләр буенча. Һең партнерларыгыз кем университеттан? Ул партнерлар күп һәм иң зурларын әйтеп үтһәк, ул әлбәттә безнең УМПО предприятиеһы, Роснефтьтең Өфөлә булган организациялары, дочерний структуралары һәм УМПОның бар конструкторский бюролар шулар. Әлбәттә, бындай зур 7 предприятиеләр менән хезмәттәшлек ул университетта белгечләр әзерләүгә һәм фәнни эштә алып баруга ла булышлык итә, йогынты яһайтып әйтергә мөмкин. Гидравлика, полигон, күптәр инде бар. Әмма был приоритет программасында катнашу университетка тәүсиратта финанс ярдәме бирә тинегез. Был финанс ярдәмен грантты нимәгә кулланып була? Ул ошо грантты без кулланабыз бит инде, яңа лабораториялар асабыз һәм яңа направлениелар булдырабыз фәндә. Ниндәйдер шул белү бирем направлениен алһак, яңа направлениелар онда асарга тиеш һәм яңа форматтар барлыкка килә бит инде. Чөнки студентлар үзгәрә, уларның ниндәйдер менә яңа талаптар, шул талаптарды ничектер менә безнең ял бирә кирәк, шул яңа форматтар талап ителә һәм уларны менә булдырабыз. Гомумән нинди ул бүгенге студентлар? Улар югары белем алганда үзләренә нинди максат куеп киләләр? Гомумән кызыкмы бүгенге студентлар менән эшләүгә? Әлбәттә, кызык. Улар һәр вакытта кызык булды. Улар бик практик ягыннан хәзер практик ягына ентеклебрәк карый. Лекциялар гына түгел, менә именно шул практика һәм предприятиелар менән шул улар ничектер кызыксына, әлбәттә, һәм ошо практикаларды гел безнең индустриаль партнер базаларында үтәргә дип максат итеп куябыз. Әгәр дә практика бар икән, димәк, эшкә урнашу еңелрәк килеп сыга, улар шул яктан. Әлбәттә, улар шулай ук менә ошо безнең предприятиелар менән, индустриаль партнерлар менән безнең килешүдә шулай ук ентекле итеп карый абитуриентлар. Ничектер үзләренең менә вниманиеларын шуга обращать итәләр ул. Килешүләр бармы, ничек эшләйбез, нинди форматта эшләйбез һәм әлбәттә шул предприятиелардан укытучылар да без сакырабыз бит инде, студентларны укыталар шул практик рәвештән күбрәк. Киләчәккә караган стратегик карашлы яшьләр укый дип әйтергә мөмкин бүген. Әйе, шулай.
Шул ук вакытта приоритет программаһының тагыла бер игътибары ул әлеге баягы шул эш бирүчеләр менән эш итүгә әйттегез бит инде. Бuna ошо эш бирүчеләрнең, предприятиеләрнең, партнерларыгызның әзер белгечләргә, әзерләп биргән белгечләргә ниндидер талаптары бармы? Һез ул талаптарга җавап бирергә ничек тырышасыз? Әлбәттә, белем кимәле югары булырга тиеш, беренчедән. Икенчедән, улар шулай ук менә безнең индустриаль партнерлар, улар безнең белән бәйләнештә эшләргә тиештер. Һәм безнең университетка, студентларга, киләсәк эшчеләренә бит инде улар инвестиция яһарга тиештер һәм эшләйләр дә. Һәм без ошо направлениене нисектер үстерәбез инде. Чөнки предприятиелар студентлар менән беренче курстан ук эшләргә тырышырга тиештер хәзер. Заманы хәзер шундай. Улар практик белемдә алып сыгарга тиештер. Әйе. Теоретик белемдә генә түгел. Әйе, теоретик фундаменталь белем ул булырга тиеш әлбәттә. Чөнки ул югары белем, ул беркасында үзгәрмәйсәк һәм кирәк буласак. Шул вакытта буның кайбер предметтар заман талаптарына җавап бирмәй дигән караш та бар. Шундай уку программаһына үзгәрешләр индерү ул ничек бара? Ошо карашка фикер төрле яктан булырга ихтимал бит инде. Җавап төрлесә булу ихтимал. Әйе, һәм без әлбәттә фундаменталь белемде бирергә тиешбез һәм ул фундаменталь белем югары булырга тиеш. Һәм менә безнең президент ондай программа поддержки преподавателей фундаментальных дисциплин дип аталган һәм без шул ук программала шулай ук еңдек һәм ул безнең университетта булдырыла шу программала. Уга ярашлы заман талаптарына җавап бирергә. Әйе, әлбәттә. Шул вакытта фундаменталь белемдә әйткән фундаменталь белемде бирүдә калдыру мөһим. Әйе, ул яңа форматтар, яңа методикалар индерү шул образовательный процесска инде. Шул приоритетта, безнең шул программа приоритет 2030 ошо юнәлешкә лә игътибар бирә. Шулай ук югары белем бирүдән, югары белем уку йортларының тагы бер функциясе ул югары белемле белгечләр әзерләү генә түгел, шулай бит. Ул да булһа, һез әйткән фәндә үстерү. Әйе. Бuna бу җәһәттән Өфе университетында әлеге вакытта ничек үсеш күзәтелә, нинди үсеш күзәтелә? Ул үсеш бик һәйбәт формула бара дип әйтер идем, чөнки безнең кампуста бар бит инде мөмкинчелекләр тудыра ул өчен яңа лабораториялар асылды. Ошо лабораториялар иһазланды һәм ошо материаль техник ягынан без бик һәйбәт үсәбез. Һуңгы бәлки 5 елдадыр, бәлки. Һәм әлбәттә ошо приоритет программаның йогынтыгы ул шунда ла беленә. Ул әйтәйек, яңа лабораториялар, яңа установкалар, ондай мөмкинчелекләр элек булманы, хәзер бар. Кызыксындыралар димәк эшләрдә. Әлбәттә, улар бит инде киләләр менә яңа лаборатория, яңа установкалар, уларның нисектер менә интереслы күбрәк буласак, чөнки уларда үзләштерергә кирәк уларга. Буны һәм әйттегез, яшьләр хәзер, яшь студентлар хәзер киләләр, улар практик ягынныграк карый дигез. Фәнгә алыктырып буламы уларда? Әйе, чөнки ул фәндә хәзер практик ягына борылды бит инде уже. Һәм әлбәттә ул ниндәйдер ничек кенә әйтәм икән, абстракт фән түгел хәзер, ул практика ориентированный дип әйтәбез бит инде. Конкретный проекттар буенча хәзер фән күбрәк эшләй һәм әлбәттә студентлар карай ошо ничектер, интереслары күп уларның. Илдус Фәнсович, приоритет 2030 программаһыннан тыш университет тагы ниндәй проекттарда катнаша, ниндәй программаларда катнаша? Ул программалар, без катнашкан программалар күп бит инде ул әйтәйек, передовые инженерные школы, ПИШ программаһы. Хәзер бына инженер образование, инженер белем бирүенә бик көчле ихтияҗ артты һәм, әлбәттә, ул аңлашыла, чөнки яңа требованиялар инде, яңа замана, ниндәйдер импортозамещение гына хәзер түгел, опережающее технологическое лидерство дип әйтәбез. Оның өчен әлбәттә яңа форматта инженерлар әзерләргә кирәк һәм уларга эш урыннарында уйлар кирәк,
уже әзерләгән вакытта ла шулай һәм профессионалитет дигән программа бар бит инде, ул урта белем бирү колледждар өчен инде, но безнең университетта колледждар да бар, 2 колледж һәм институт среднепрофессионального образования оештырылды ошо 24 елда. Һәм профессионалитет дигән программа, кадр для беспилотной авиации дигән зур программала, цифровая кафедра зур программа һәм искусственный интеллект буенча программаларда без җитди катнашабыз. Димәк, хәзер инженер һөнәре ул шулай ук икътисадчы, юрист, хукук белгесе һәм популяр һөнәр булуы ихтимал. Әйе, тап шулай. Бына әлеге вакытта 11-ләр күбеһе үзләренең буласак һөнәрен хайлаган һәм имтиханга ентекле әзерләнәләр. Шулай да бәлки 9-лар, 10-лар ниндидер һынау алдында, хайлау алдында торалар. Уларга нинди теләкләрегез булыр? Уларга теләгем шул инде, әлбиттә, имтихандарга матур итеп әзерләнеп, югары балларга тапшырып, безнең университетка шул интеклебрәк караһындар. Чөнки безнең университетлар бик һәйбәт Башкортстанда, менә ошо приоритет программаһын уны нисектер подтверждает, чөнки 4 университет еңде бит инде. Һәм әлбиттә, киләсәк һөнәргә җитди итеп карарга кирәк. Җитди итеп уйланып, дөрес хайлау яһарга теләр инем уларга. Күңел белән хайларга. Моңа шулай бит. Күңел белән, акыл белән. Акыл белән дә хайларга. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Өфе фән һәм технологиялар университетының фән эшләре буенча проректоры Илдус Шәрәфуллиннан югары белем турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.